Лира Ибрахимова. Суқырлар йорты. Қалдыр мине, ник килдең артымнан, әнә юлың, кит қаршымнан. Қыз һаман қардай ақ эшләпәсен тирле кулларында йомарлады. Ир-егет йөзен диңгез ягына борып, сигаретын сизелер-сизелмәс кенә калтыранган иреннәренең очынагына кыстырып ут элдерде дә, кулын зажигалкасы белән бергә яртылаш кесәсенә яшерде. Кыз сүрән генә тавыш белән сөйләвен дәвам итте. Мәхәббәт күзләрем беркемне танымый. Хәер, мин ул күзләремне әле дөньяга ачканым да юк кебек. Ник? Кызык сорау. Кыз эшләпәсен тагын күпергән чәчләре өстенә каплады. Егет күзләрен диңгез өстеннән алмый гына көлемсерәп куйды. Кыз тагын ычкынлы карашларын егетнең хәрәкәтсез йөзенә сирпеп алды да, шүгәләп эшләпәле башын тезләренә терәде. Шушы искиткеч матур парның шәрә аякларына бәргәләнә, күбекле дулкыннарын икесенең дә йөзләренә чәчрәтә сибә, диңгез ярсыды. Син аңларсыңмы мине? Кыз башын артка ташлап, күз карашларын әллә кайдагы еракка төбәде дә, туктап уйларынмы, сүзләренме барлады. Иңнәренә кагылып киткәндә, кызның диңгез җилендә күшеккән җилкәләренең салкынлыгын тоеп, егет сискәнеп куйды. Нинди төсләр мине бәхетлерәк итәр? Мәхәббәтнең төсе нинди? Өметемне шул төскә буйысым килә. Мәхәббәт күзләрем суқыр бит минем. Тәңремнән сорыйм. Күрсәт, кайдасың минем сөйгәнем димен. Ак томан арасыннан шәүлә генә уза. Һич таный алмыйм. Кем соң ул? Тазамы ул, зәгыйфме, чистамы ул, кирлеме? Шушы тар юлдан алга барам да барам. Юлым узын инде, бик узын. Тик буш. Шык тамчысыннан карашларын барлыйм. Салкын җилләрдә җылы сулышын тотмакчы булам. Бөтерелеп аккан болытлар аңа табан әйдиләр. Ак томан арасында аның эзләре бар сыман. Кем ул? Кайда ул? Көтәме ул мине? Инде искереп саргайып беткән китапның бу тетелеп беткән битләрен Рәхилә еш алып укыды. Ул аны дулкынландырды, хисләндерде, һәм укыган сайын соңгы җөмләсенең үзгәргәнен көтте. Алар 100 ел бергәләшеп, рәхәтләнеп яшәделәр дигән җөмлә белән тәмамлануын көтте. Җөмлә үзгәрмәде. Әллә ничә тапкыр кулына ручка алып үзе өстәп тә куясы килгән иде. Тиешле сүзләр тапмады. Язган кешенең каләме нечкә, хисләре ирфиядә иде. Бәлки, башкача укып карарга кирәктер. Бу хикәягә башка күзләр белән карар өчен күңеленә бәлки бүтән күзлек кияргә кирәктер. Юк, суқырлар гына кия күзлекне. Аңа күзлек кирәкми. Аңа бер генә тамчы яктылык кирәк иде. Хәмит авыр сулап утырган җиреннән торды да, ачык калган келәт ишеген барып бикләде. Аннары өй өчен тагын бер кат карап чыкты. Кытыршы стеналарга кулларын тидерде. Ишек яңакларын капшаштырды. Өелеп торган буяу савытларын читкәрәк итеп куйды. Хәмит, әйдә кайтыйк. Хәлем юк. Хатынының авыр гына сөйләгән сүзеннән ул сискәнеп китте. Кыярларга су сипмибезмени? Юк. Ник? Ашыйсылары килсә килеп сибәрләр. Хәмит кулына тоткан балта сабын баскыч астына этеп җибәрде дә, авыр карашларын тагын хатынына күтәрде. Яраттым микән мин бу кешене дип уйлады кинәт ир. Хатыны да авыру газабы сеңгән ялварулы күзләрен Хәмитнең ябык йөзләренә текәгән килеш хәрәкәтсез калып ниләрдер уйлый иде. Берәр яхшылык эшлисе иде дә үзенә, хәлемнән килмәс. Бигрәк нык ябыгып та киткән икән үзе, бичара ир. Кара ничек бетерешкән, кешерәеп калган, ямсызләнгән ул, дип уйлады Хәмит. Киемнәре дә нык кирләнгән икән, дип фикер йөртте хатыны, ирен беренче күргәндәй аның киемнәренә текәлеп. Кара, соңгы арада ничек ямсызләнгән ул, дип уйлады һаман Хәмит. Яшь чакта матур иде сымак. Ташласа авыр булыр инде.
Тик авыру хатын карап яшәве читендер дип авыр сулап, дымланган кирфекләрен аска төшерде хатын. Хәмит хатынына тагын да батырыбрак карады. Аның йөзендә күзенә эләрлек бер генә мәхәббәтле җирен табасы килде. Яшисе бар бит. Ничек шул авыруын күрмәскә өйрәнергә икән дип уйлады ир. Әллә нигә ике уйчы белән дә күкрәк турысын угалап. Әйдә кайтыйк, Хәмит. Хатын урындык яурына тотынып урыныннан торды да, иренә борылып карамый гына ишеккә юнәлде. Сатыйк дисең инде алайса. Хәмитнең урыныннан кузгаласы килмәде. Әгәр монда яшәп китсәләр, киләчәге бәхетлерәк булырдай кебек иде бит. Ул ике бүлмәле фатирда үзләреннән башка бүген иртәгә өйләнергә торган малайы, ике баласы белән иреннән аерылып кайткан кызы яшиләр. Шул борылырга да урыны булмаган. Диванга утырып телевизор карарга да урын тар җирдә, гомере буе кулыннан төшмәгән балтасыннан башка, такта, юынган агач, пычкы чүбисеннән башка тагын ничек яшәп була? Күнеп китәр, әлбәттә. Күнәр. Хатыны авыру бит. Авыруга сылтасаң, ул да сәламәт түгел. Шәһәр фатирында яши алмау шире белән авырый. Нигә аның да бу авыруын исәпкә алмыйлар? Балаларга акча кирәк. Балаларга аерым фатир сатып алыр өчен үй саткан акча кирәк. Хатынының авыруы бер сылтау гына. Йомшак күңелле атаның күңеленә икеләнә алмаслык ясап сеңдерелгән сылтау. Хәмит моны белә. Иң кызганышы, хатыны да нәкъ ире кебек уйлый. Тик ул да балаларының басымына каршы тора алырлык көчтән мәхрүм иде. Ярар, диде Хәмит тәрәзә каршына басып, хатынына борылып карамый гына. Бар, кайт. Мин бүген монда кунам. Хатыны кинәт борылып нидер әйтмәкче булды. Тик ире кискен бүлдереп, "Калам дигәч калам. Иртәгә иртүк кайтырмын, борчылма", диде. Һәм шуның белән сүз бетте дигәндәй тыгып куйган җиреннән балтасын үрелеп алып, йортка юнәлде. Рәхилә! Капкадан чыгып баручы хатын иренең тавышыннан сискәнеп китте. Рәхилә, үпкәләмә миңа. Кичер, диде Хәмит. Әллә яшерен уйларыннан, әллә аның үзен генә кайтарып җибәрүеннән кыенсынып. Хатыны Хәмитнең нәрсә әйтергә теләгәнен аңлапмы, аңламыймы, күз чите белән генә иренә карап торды да, салмак хәрәкәтләр белән капкадан чыкты. "И улым", диде аңа бер заман күрше Хәбибрахман бабасы. "Менә Хәсби Камал әбиең ничәмә еллар инде түшәк өстендә. Үзе дә интегә, миңа да җиңел түгел. Сиңа сер итеп кенә әйтәм. Бик авыр булды миңа әбиең белән гомер итүе. Бик көйсез, холыксыз иде. Балаларыбыз булмады. Шуңадыр да бәлки, бик түзәлмаслык авыр чакларында Аллаһыга мин әзер, ике куллап риза бәхил, җанымны бүгеннән ала аласың дип ялвардым. Аллаһым бу килешүгә ризалашмады. Алай да булмагач, түзәр әмәлем юк. Түшәгендә ятып та җанымны корыта. Икебезнең беребезне бер хәл кыл дип ялвардым. Аллаһы җавап бирмәде. Көннәрнең берсендә төнге намаздан соң миңа җавап килде. Шушы үтенечләрем өчен оялырлык аңлату иде ул. Хәсби Камалым минем, үлчәвемнең икенче башы, үлчәү ташы. Ахирәттә хисап көнендә мине яклап таныклык бирергә тиешле җан ясе икән бит. Мине яклап. Хәзер һәр намазымда шушы ялгышым өчен Аллаһымның кичерүен сорыйм. Яш искә төшерде Хәмит күрше бабасының бу гыйбарәсен. Авыр сулап, ара-тирә чиметкәләп торган күкрәк турысын ышкыган чакларында гел хәтеренә килде һәм түзде. Хатыны кайтып киткәннән соң Хәмит әллә ни эшлисе эшләре бар кеше кебек, балтасын күтәреп әрле-бирле йөренде, аны-моны эшләп карады, тик һич нәрсәгә күңеле ятмады. Аннары төшке аштан калган вак-төяк ризыкны җыеп алып чыгып, бакча уртасында учак ягып җибәрде. Бар бакчаны каплап, учактан аксыл төтен күтәрелде. Чатыр-чытыр янган агач бүләннәре тирә-юньгә йылдызлы чаткыларын сипте. Кинәт күңелендә
Әллә кайдан яшь чагында хисләнеп җырларга яраткан җыры калыкты. Онытылмаган икән, йөрәгенең бер түрендә генә яшеренеп яткан ласа. Йылдызлардан йылдыз атылганда, очрашканда көннәр төн белән, бу дөньяны буйдан буйга гизеп, синең барлыгыңны мин беләм. Синең барлыгыңны мин беләм, дип пышылдап көйләп куйды да, утка күзләрен текәп туктап калды. Шул киләүдән кинәт аның күңеле колач итмәслек булып киңәйде. Һәм анда яшьлегенең кар буранлы кышлары, исерткеч шомырт исе аңкыган язлары, йылдызлары җиргә яткан кара төнле җәйләре, бәхет чуарлаган көзләре терелеп кайнаша башлады. Хәмид шушы төннең аулаклыгына, беркем комачауламый, рәхәтләнеп бер истәлекләренә бирелеп утыра алуына куанып, тагын күзләрен четердәп янган учакка текәде. Кем яши иде соң аның яшерен татлы мәхәббәт илендә? Илгизәсе, Илгизә, Илгизә, син кайда? Шушы аваз булып ул шул карлы бураннарга, караңгы җәйге төннәргә барып бәрелде. Илгизә, җаным, син кайда? Кинәт кенә аның күз алдыннан Илгизәсенең йөзе чагылып үтте. Каңгырт күзләрен зур ачып, усал гына итеп Хәмидкә карап торды да, һәр вакыттагыча бар дөньяны яңгыратып, шелтәрәп көләргә кереште. Әйе, Хәмидкә карап ул гел шулай шелтәрәп, чын күңеленнән шатланып көлә. Көлмәслекмени? Сөю шатлык бит ул. Аның шул көлүеннән Хәмидкә дә рәхәт була. Ул да аңа кушылып рәхәтләнеп көлә. Чөнки шушы самими мәхәббәтләре аларга иксез-чиксез рәхәтлек, күңел яктылыгы бирә. Шуңа аларга караңгы төннәр якты, көзге яңгырлар ләйсән яңгыр кебек көләч, кышлар искиткеч хисле, җәйләр мәңгелек наз. Ничек бәхетле иде алар. Якты дөньялар ничек иркен иде. Җаннары күбәләк, рухлары бөркет иде. Чынлап, аның Илгизәсе бар иде. Нишләп бар иде? Ул хәзер дә бар. Тик ул инде хәзер Хәмид күңелендә яши торган түгел. Башка Илгизә. Теге вакыттагы кебек көлә дә белмидер. Кырыстыр. Тулымнары да озын түгел. Кыскадыр. Әллә ничектер. Белмим. Ничектер. Ниһаят, менә вакыты да җитте. Дөресрәге үтте. Никадәр, әллә никадәр уй кичереш йөкләре тартып килә арып беткән иде инде. Ниһаят, кинәт яшен яшнәгән кебек йылгыр гына кереп баш миен яктыртып чыккан шушы уйдан беравык җиңел булып киткән сыман булды Рәхиләгә. Соңрак үзенең ни турында уйлап шатланганы акылына барып җиткәч, бераз үз җүләрлегенә сәерсенгән кебек тә булды. Күңелендә һич көенү юк иде. Бары тик бушлык. Яшәештә һәр нәрсә үз урынында. Савыты тулды. Риза бәхил. Рәхилә бер вакытта да үзенең кайчандыр бер үлеп китәчәге турында уйламады. Уйласа да, кайчак ышанырга теләп караса да, аны ниндидер бер утопия сыман кабул итте. Менә бит ул. Үз вакыты җиткәч, җайлап кына, йомшак кына җаныңа шуышып кереп, үз урынын ала икән. Гаҗәп, авыртмый да, куркытмый да. Нәкъ син көткән чираттагы туган көн шикелле, үлем көне дә гадәти генә итеп килә икән. Башта сиздерми генә сине әзерли, җаныңа үтә, биздерә, туйдыра. Нәкъ син үзең көтеп алып китергән көнгә төшерә дә,
Шалтыратмый, кисәтмий генә каршыңа килеп басып, салкын кулларын суза. Әле үткән айда гына, юк, үткән атнада гына җыенмый иде бит үләргә. Һич җыенмый иде. Менә ул инде салкын кулларын сузган. Юк, еламый да. Йөзендә чатан елмаю да юк. Бары ниндидер йөрәкнең әллә кайсы тамырына тәэсир итеп, хәлен ала торган көч тәмамлык рәвеше бар иде. Әйтерсең, аның чырайына олы бер нокта сурәте төшерелгән. Аның шул нокталы йөзенә карыйсың да, бер сүзсез, бер көч кую, ыңгырашусыз чынлап нокта икәненә ышанасың. Ул шул нокталы аппак йөзеңдәге зәңгәр су күзләре белән сиңа бага да, әйдә дускай, киттек ди. Башка бер ни әйтми. Кинода күрсәткәнчә ямьсез дә түгел ул. Аллаһның яраткан бәндәсен соңгы юлга озатучы ничек ямьсез булсын ди. Бары моңсу. Әйтерсең, аның өстенә элгән ак киемнәреннән, шул кием эчендәге гүр салкынлыгы сеңгән үтә күренмәле юка тәненнән кытыч-кыч моңсулык бер киде. Нишләп моңсу булмасын соң ул? Хезмәте моңсу бит. Соңгы юл бит. Соңгы юл. Кычкырмый да, юатмый да. Бәхетле булдыңмы соң син, эй адәм баласы дип сорамый да. Сиңа кушылып еламый да, кире дә китми. Бары башын аска иеп тик тора. Ниндидер төш күреп уянды бүген Рәхилә. Әллә нинди генә төш иде. Тагын теге ханым керде. Аның төшенә сирәк кенә кергәли торган бер ханым. Менә берничә ел элек кенә йөрәге яңа гына ныклап авырта башлаганда, төшендә Рәхиләнең кулын үз учларына алып, йөрәгең искергән чүпрәк кебек теткәләнеп беткән бит дигән иде. Шуннан соң ул куркып, йөрәген ныгытырга дип йөгерергә кереште. Файдасы тигәндер. Менә бу көнгә тиклем яшәде бит әле. Балаларымны зинһар үстереп битерим инде дигән үтенечен дә исәпкә алганнардыр бәлки күкләр катында. Менә бүген тагын төшенә керде. Тагын кулларыннан тотып, син бит очрашырга тиешсең. Нигә әзерләнмисең диде. Кем белән очрашырга дип сорады Рәхилә. Нәрсәгә әзерләним? Син әзер түгел идең. Син әле дә әзер түгел. Нигә ашыкмыйсың? Диде. Кая ашыгыргасың? Нәрсәгә әзерләнергә дип сорады Рәхилә. Сиңа үсәргә кирәк. Үсәргә, диде ханым. Ничек үсәргә? Мин карт бит инде, диде Рәхилә. Ул мәхәббәттә картлык юк дип, әллә кайдан гына зур көзгө тартып чыгарды да, бер чит ят ир кешенең елмаеп төшкән сурәтен күрсәтте. Кинәт көзгөдәге ир шул сурәтеннән аерылып чыкты да, Рәхиләне кулларыннан тотып, вальс әйләнергә алып төшеп китте. Төш бит бу, әкият бу дип уйлады. Өстемә нәрсә генә кидем икән соң мин дип иелеп караса, гаҗәпкә калды. Аягына шундый килешле туфлиләр, өстенә оппак җирлеккә күренер-күренмәс аксыл яшел яфраклар төшкән шифон күлмәк кигән икән. Аның бит андый күлмәге юк. Теге ханымныкы бу күлмәк дип уйлады Рәхилә. Алар җитәкләшеп кайсыдыр бик киң залга үттеләр. Һәм ирнең сүзләр белән генә әйтеп бетерә алмаслык наз тулы куллары аны бетереп биюгә алып кереп китте. Ничек матур биеделәр алар. Кичерешләре аның кичкенә генә авыру тулы күкрәгенә сыймыйча, бер гүзәл көй булып тышка ургылып чыкты. Яңгыраган көй нәкъ аның бәхетен бөтен тулылыгы белән эченә сыйдырган сихри бер көй иде. Әйтерсең, аның бөтен булмышы, табигате җырлый. Шушы көйне көйли иде. Хатын кайрылып, ирнең йөзләрен күрергә теләде. Ул аны һаман үзенең киң, мәхәббәт тулы күкрәгенә кысып әйләндерде дә әйләндерде. Әйләндерде дә әйләндерде. Тирә-якта галәм киңлеге, галәм караңгылыгы һәм йолдызлар яктысы. Нинди матур төш дип уйлады ул. Шулай уйларга да өлгермәде. Ир аны җитәкләп залдан кире алып чыкты да, ләммин бер сүз катмый каядыр кереп тә югалды. Кем син? Тукта.
Мәрхәмәтсез, китмә, зинһар, китмә, китмә, китмә дип пышылдады. Аннары Рәхилә кире якка борылып, буш коридор буйлап каядыр китте. Кемнәрдәндер качты, үзе елмайды. Елмайды. Төшкенә иде бит югыйсә. Тулы бер гомер кебек. Соңрак ул коридордан йөгереп узып, ниндидер урамга килеп чыкты да, туп-туры ир яшәгән йортка китте. Каян беләм соң мин аның кайда яшәгәнен дип уйлады. Тик үзе һаман нык ышанычлы адымнар белән алга атлады. Кирәк, ул миңа кирәк дип кабатлады. Менә ул ниндидер подъездга керде, кайсыдыр ишекне ачты. Әнә ишек катында ул басып тора. Менә йөзләре, күзләре. Ул да көткән бит. Ишеген бикләми генә ишек катына басып көткән. Менә ул керде дә, ирне күрүгә, аны табуга куанып хәлдән таеп алдына тезләнде. Ир-ат иелеп җылы куллары белән аның йөзен учларына алды да үпте. Аңа тагын шул таныш көй яңгыраган кебек тоелды. Бу һаман шул көй бит. Без һаман биебез икән бит дип уйлады Рәхилә. Төшкенә иде бит югыйсә. Тулы бер гомер кебек. Уянып китүгә Рәхилә тәненә, иреннәренә кагылды. Алар чынлап та яңа гына кемдер үпкән сыман дымлы булып тоелдылар. Тәне кул җылысы суынмаган кебек җылы. Һава һаман шул татлы одеколон исе белән тулы иде. Ә йөрәге нәкъ 18 яшьтә гашыйк булгандагы кебек ярсып, әллә нинди татлы ләззәт белән күкрәк читлеген какты. Шушы микән ни бәхет дигәннәре дип уйлады ул. Әгәр дә ки шулай була калса, аның мин бу тормышта бәхетле гомер иттем дип шапырынулары буш сүз икән бит. Тәне инде күптән яратып кагылган ир-ат кулларын тойганы юк. Колакларына татлы сүзләр пышылдаудан сулышлары кысылганы юк. Кайчандыр булган да онытылган. Хәер, булды микән? Әллә хыялланып яшәп, шул хыялларына ышанып, булмаганны да булган кебек итеп хәтеренә сеңдерде микән? Кем белә? Хәтерләми дә инде хәзер. Хәтерләми дә. Сөю шатлыгы яшәмәгән буш тәндә авыру булмый тагын нәрсә булсын ди. Рәхилә яткан җиреннән турып, тәрәзәдән урамга карады. Күптән инде кара көз, ә кар һаман төшми дә төшми. Аның күңелендә дә шундый кара көз иде. Менә бүген әллә нишләде. Хатынның күзләре урам аша таралып киткән шәхси бакчаларга төште. Инде күптән бушап калып, табигатьтән бары дым гына көтеп ятучы кара туфракка, карның һаман юклыгыннан бераз сәерсенеп утырган шәрә агачларга, шушы шыксыз картинадан тагын да караңгыланып, кәкрәеп калган сыман агач читән капкаларга карап торды. Шушы бушлык аның ятим күңелен дә үзенә суырып торадыр сыман тоелды аңа. Куркынып, тагын мәхәббәт турында уйлады. Кайчан чынлап яратты соң ул? Хәтерендә яз башы иде. Умырзая чәчәкле яз түгел, ә җепшек буран, кояшның кинәт җылырак карый башлавыннан авырайып басылган март кыры, апрельнең әле яңа гына юл ала башлаган гөрләвекләре, шул гөрләвекләр төнгелеккә туңып, юл өстендә хасил булган бихисап күп боз күлчекләр язы. Шыгыр-шыгыр кар, чытыр-чытыр боз һәм чаптыр-чоптыр су. Алар үсләренә кигән туннарын төймәләргә дә онытып, шул шыгырдык кар сукмаклардан чаптылар. Шул читирдек бозларда тайып егылып, йөз түбән шуы буздылар. Аннары сыгылып көлә-көлә, ялгыш суга төшкән бияләйләрен сыктылар. Тетрәндергеч матур иде дөнья. Аннары ул аны яратам диде. Мин барыбер сине генә яратам диде. Нигә барыбер диде икән? Колагында һаман шул бер сүз яңгырый. Барыбер. Барыбер. Кешенең үткәне, бүгенгесе, киләчәге күренмәс җепләр белән тоташкан булуы хактыр.
Бәлки аңа моны яз әйткәндер. Мөгъҗиза көткән күңелен ятим итмәс өчен бәлки яратам дип яз әйткәндер. Бәлки. Аннары берничә елдан соң ул Хәмитне очратты. Инде аны бәхетле итә алырдай кебек тоелган иде Рәхиләгә. Хәмитенә карата мәхәббәте океандай шиксез киң булып тоелган иде. Рәхилә белән ул океанны кичәсе килмәде Хәмитенең. Әллә күңеленә шул киңлек сыймадымы? Әллә болай гына бәхетле була белмәдеме? Әллә суы артык тозлы тоелдымы? Үзе генә беләдер. Чынлап бәхетле чагы булдымы соң Рәхиләнең? Шит җирдә бәхетем юк дип елама. Үз җиреңдә бәхетең сине юксынып елап утыра диде күрше Хәбиб Рахман бабасы. Хатын-кыз фанилыкта ни кадәр бәхетле була алса, ул да шул кадәр бәхетле иде. Бар тапканы җан ризыгы, ләкин шул ризыкка да артык талымлы иде. Юлында очраган һәрбер кимсетелгәнгә, югалганга, адашканга, танышына да, таныш булмаганына да, я илаһым, тормышын җиңеләйт, дөрес юлга чыгар бу бәндәңне дип теләде. Бары күңеленнән генә сорады. Чөнки кайнап торган дөнья аны ишетмәде. Ишеткән очракларында бу акылдан язучыларның берседер дип, аны дорфа гына читкә этте. Мин сине чиксез яратам, эй тормыш дип күпме генә теләп кычкырса да, һич ни үзгәрмәс. Яшәеш арба да туктамас, култыгына канатлар да үсеп чыкмас. Кычкырасы килә кайчак, бигрәк тә арып талып арбадан артта сөйрәлә башлагач. Ләкин ул кычкырыр иде. Мин сине яратам, эй дөньям дип кычкырыр иде. Җир анага рәхмәтеңне белдерер өчен тауга менеп кычкырырга кирәк түгел. Аяк астыңда тибә аның йөрәге диде шул ук Хәбиб Рахман бабасы. Мондый сүзләрне, мәхрүмлекләрне үз җилкәсендә татымаган кеше әйтә алмый. Күпне кичергән шул күрше бабасы. Катаржан юлы Алар авылы аша үткән. Авылның иң бай кешесенең улы булганга, яңа гына килен төшергән Хәбиб Рахманны яшь кәләше белән шул Катаржан юлыннан сөргенгә сөргәннәр. Башлары ниләр генә күрсә дә, еллар узгач, карчыгы белән тагын шушы туган нигезләренә кайтып, тыныч кына яшәп киткәннәр. Туган җиренә рәнҗемәгәндә, үпкәләмәгәндә, киресенчә, үзләре белән әллә күпме яктылык алып кайтып, тирә-якка нур чәчеп, беркемгә дә үч сакламый, ачуланмый, янамый, барчасы белән аралашып, игелек кылып, бер агымда булып яшәделәр. Ә менә Рәхилә дөньяның дөмбер арбасына утыра алмады. Шуңа көлемсерәп кенә арттан атлады. Тик бу мыскыллы көлемсерәү түгел иде. Әллә нинди күренмәс җепселләр аша галәм белән тоташып, еламсыр күңеленә көч бирә торган, аны яклап саклап тота торган әллә нинди гали елмаю иде. Кемнәрдер әйдәләгәнгә ул арба кырыеннан гына урын табып утырып та караганы булды. Әллә үзе төшеп калды, әллә төртеп төшерделәр. Урыны янәшәдән генә иде бугай. Тын гына янәшәдән атлау. Фәлсәфә сукмагы. Кемнәр генә үтмәгән аннан. Моннан күбрәк күрелә, ишетелә, тоела. Сулыш иркенрәк, караш киңрәк. Читкәрәк тә китәргә була. Әнә анда таулар, урманнар. Аның бер башына гына урын табарлык. Арба артыннан кыйылган ыбыр-чыбырны җыеп бара-бара, күңеле гаять авырайды. Каядыр илтеп бушатасы иде. Хәер, хәзер чат сайын психолог, психоаналитик үзе, алар тиз арада ямаштыра, ялмаштыра, заманга яраклаштыра. Хай, кыйыш-мыйыш заманы арбасы. Үзе тузган, арбадагылар һаман һай-һайлап дилбегә булгый. Ширек дилбегә өзелер дә, битләренә сугар төсле. Арыган иде шул. Тәмам арыган иде Рәхилә. Дөньясының тынчылыгына түзә алмый, бар ишек тәрәзәләрен кире башкан чагы иде. Килгән бит. Килимме дип сорап тормаган.
Инде салкын кулларында сузган. Ул шулай күпме басып торгандыр, салкыннан калтыранып китеп артына борылып караса, бүлмә иши дөм караңгы иде инде. Әллә нишләп Рәхиләнең куллары кинәт тәрәзә төбендә торган шәмгә үрелде. Шәмне кабызып язу өстәленә куйды да, җылы халатын алып кимәкче булды. Шкафның ишеген ачыйм дип үрелде дә, кинәт куркып туктап калды. Алдындагы идәннән түшәмгә шәүрелгән көзгедән ниндидер ят кеше карап торган кебек тоелды аңа. Өстәлдәге кечкенә шәмнең зәгыйф яктысында Рәхилә бу хатынны танымады. Сүрәттә һич шиксез үзенең чагылышы булырга тиеш икәнен белә иде ул. Кем син дип сорады Рәхилә күңеленнән генә. Кем яши синең бу ябык гәүдәң эчендә? Ул күзләрен шикрәйтеп, көзгегә тагын да якынрак килде. Кем карый иде аңа көзгенең теге ягыннан? Бу сайыккан күл шикелле ташландык карашлар аныккымы? Кинәт кенә әллә нинди утлы кисәү аның күкрәген авырттырып теле бузды. Син бит бу Рәхилә дип аңгырашты ул. Үзенең йөзен күрүдән бүген хатынның коты алынды. Исе китеп Рәхилә көзгә аша үзенең чәчләренә карады. Агарганнар. Ул бит аларны әле һаман яшь чагындагы кебек күпереп торалардыр дип тоя иде. Кайда монда күперү? Кыйлып беткәннәр ласа. Күзләрен уратып алган куе кирпекләре буямыйчада кашларына кадәр җитеп, күзләрен матур гына сөрмәләп торалар дип уйлап ялгышкан икән бит. Кай арада кыскарып, саргайып беткәннәр. Битләре, төсләре. Юк, аның үзен көзгедән күргәне бар. Тик ул бүген башка иде. Йөзе бу кадәр дә ябык, төссездер дип күз алдына да китергәне булмады. Иреннәре үз-үзенә заграк караган саен Рәхиләнең эчендә нидер үсте. Ризасызлыкмы, кызганумы, әллә нәфрәтме? Барысы да булгандыр. Ул үз-үзенең менә әле генә ачылып киткән ямьсез кыяфәтеннән әлбәттә риза түгел иде. Ничек бу көнгә төштең соң син бичара дип кызгана да, шул ук вакытта шушы хәлгә үк төшермәскә дә була иде бит дип үз-үзенә нәфрәтләнә дә иде кебек. Тормышын иллюзияләргә генә корган икән бит. Карашларын ул тагын көзгедән үзенә карап торган күзләренә күчерде. Ул аларга батырыбрак караган саен куркынычрак була барган кебек тоелды Рәхиләгә. Кирпекләрен дә селкетми, көзгегә тәмам сыенып бетеп, ул карашларын тагын да ныграк батырды. Бу кадәр басымга чыдый алмый, күзләрдән яшьләр бәреп чыкты. Шәмнең сыек яктысында көзгедәге үз йөзе һаман саен үзгәрә кебек тоелды аңа. Торган саен ул үзенең башка йөзен күрде. Шем кара күзләрен балкытып торган бала да, чәчен башын туздырган ямьсез хатын да, йөзе җирчеккә баткан ак сакаллы бабай да, тагын әллә нинди йөзләр, барысы аныкылар иде. Ул аларны таныды. Һәммәсенә дә әрнегән күкрәгенә кулларын куеп, исәнме диде. Һәммәсенә дә кичер мине Рәхилә, мин сине кичерәм диде. Һәммәсе белән дә саубуллашты, һәммәсе белән бәхилләште. Шул вакыт аның үз-үзенә ниндидер матур сүз әйтәсе, яратасы, юатасы килеп китте. Тик бушап калган зиһенендә мин сине яратам Рәхилә диюдән башка сүз таба алмады. Һәм ул сүзне күзләрендәге яшьләре кипкәнчегә кадәр кабатлады да кабатлады, кабатлады да кабатлады. Аның хәтеренә әле күптән түгел үзе карап торган бакчаның читәне буена сыенып, кайчандыр гөрләп утырып, инде каралган чәчәк түтәле килде. Кичә генә кап-кара булган җирлек яшелләнә башлаган иде түгелме? Ирисләр яңара дип уйлады Рәхилә. Аның күңеле дә нәкъ шул яфрак төсле кара иде. Кинәт шул кара түтәлдәге сыек, сизелер-сизелмәс кенә яшеллекнең
үз күңеленә күчкәнен тойган кебек булды хатын. Ирисләр яңарган дип уйлады ул. Тиздән декабрь керә, һәм монда ирисләр сабак җибәреп маташа. Бу баш-баштаклыктан Рәхиләгә кинәт күңелле булып китте. Ул гайрәтләнеп, шкафка терәлеп торган киң караватны урап тормыйча, инде тәмам үзәгенә үткән урын җире өстеннән тезләнеп атлап чыкты да, челтәрләрне туздырып атып, ачык тәрәзәдән салкын көзге җилгә битләрен куйды. Шул җилдән ул яңа гына баш төрткән ирисләрнең исен тойган кебек хис итте. Бу билге дип уйлады Рәхилә. Бу билге, сәер төш һәм кыш башына борын төрткән ирисләр. Кинәт кенә кесә телефоны шылтырады. Алло, тыңлыйм. Кем әле бу? Сәлам, Хәмит. Сәлам. Кем әле бу? Дигән булса да, таныды аны Хәмит. Ничек танымасын? Әллә танымыйсың дамы? Тавышың хатынныкына охшап китте. Рәхилә дип торам. Хәлләр? Дигән булды Хәмит. Тавышына карап сөйлисеңдер ярларны. Трубканың теге ягыннан Илгизәнең хихылдап көлгән тавышы ишетелде. Көлүләре үзгәргән дип уйлады ир. Ничек шылтыратасы иттең? Менә шылтыратып алыйм әле. Үзенең башына кермәс дидем. Хәтерлисеңме соң әле мине? Хәтерлим. Онытмадыңмы? Һаман да яратасыңмы? Тагын хихылдау ишетелде. Мыскыл итәме соң ул? Әллә исерекме дип уйлады Хәмит. Нәрсәгә кирәк инде булар хәзер Илгизә? Хатының матурмы? Хатыным әйбәт. Минем балаларым матур, диде Хәмит нигәдер. Трубканың теге ягында тагын көлү яңгырады да тынып калды. Берсе дә сүз катмый тордылар. Хәмит, син нигә бер дә шылтыратмыйсың? Нәрсәгә? Дип сорады ир. Булай гына, диде хатын. Башкалар барысы да шылтырата, хәлне беләләр. Ә син бер тапкырда шылтыратканың юк. Хәмит җавап бирмәде. Хәмит, диде трубкадагы тавыш. Кил әле, бер утырыйк. Бәлки, яшьлек искә төшәр. Кайчан килим соң? Дип сорады Хәмит. Бүген кил. Менә бүген тот та кил. Тәмле вино, кәнфит алып кил. Кая килим? Минем эшкә кил. Син бит беләсең минем кайда эшләгәнне? Беләм, диде ир. Кил, яме? Кичке 5-кә кил. Ярар, карармын, дигән булды ир. Килермен дигән сүз урынына нишләптер карармын килеп чыкты. Трубканы куюга, шул арада тирләп чыккан маңгайларын кул яулыгына сөртте. Калтыранып тизрәк сигаретын кабызды ир. Туктале, бу чынлап та хатынның шаяртуы түгел микән дип шикләнде. Тик телефон номеры Рәхиләнеке түгел иде. Аның андый вак-төяк нәрсәләргә һич вакыт исе китмәде. Инде әллә ничәмә еллар шул иске телефоны белән шул бер номерын йөртте. Менә сиңа мә, уйлаганың каршыңа килсә, ахыр заман билгеседер дигәннәре хактыр. Әле күптән түгел генә исенә төшереп утырган иде. Нишләргә? Барыргамы, юкмы? Рәхилә дә авыры ичмасам, акчасы да юк чак дип кесәләрен капшаштырды Хәмит. Менә, бүген иртән Рәхиләсе даруга дип биргән 500-леге бар икән бит. Бүгенгә булган даруларын ичеп торса да ярар. Иртәгә күз күрер тагын дип уйлады ир. Әҗәтләр бар иде, шуны буыртып сорап алдылар дияр. Рәхиләнең алай төпшенә торган гадәте юк. Һәм китте. Кызулап килеп тиз генә явып киткән яшенле яңгырның бәрәкәте шуның кадәр генә булган кебек, йөрелеп килеп башына төшкән бәхетнең дә бәрәкәте шуның кадәр генә булды Илгизәгә. Зур тизлек кайда да һәлакәткә илтә. Тормышта ул бер мохтаҗлык та күрмәде. Ни теләсә шуны алды. Матурлыгы да җитәрлек, алай гына да түгел. Авылда бер булды. Аның белән дуслашырга теләүче егетләрнең исәбе юк иде. Шуңа ул сайланды да сайланды, сайланды да сайланды.
Аңа калса, үзе артыннан шапкан егетләрнең һәммәсен дә яраткан, тик һәр кайсына нидер җитмәгән кебек тоеп, ул тагын яр алыштырды. Тагын. Кемнәрне генә сөймәде дә, кемнәрнең генә сурәтләрен яшереп сакламады. Артык күплектәнме, әллә артык игътибар зурлыктанмы? Күзләре мишварланды, әллә күңелеме? Яраткан кешесен дә чират белән узатты. Йөреп ташлашып, инде башка кеше белән очраша башлагач кына яратканын аңлады. Илгизә үзе дә талымлап тормады шул. Гармоннар уйнаган, яшь чак, тиле чак. Хәмитнең барлык дус дип йөргән егетләрен үзе артыннан чиратка тезгән иде. Кал минем белән, зинһар кал. Синең белән җир читенә китәргә дә әзер дип түбәнчелеккә төшеп елады Илгизә. Ярата иде бит югыйсә Хәмит. Илгизәнең әле дә булса башына сыймый. Ничек аны, үзенең шашып яраткан, шул чибәрдән чибәр, гүзәлдән гүзәл Илгизәсен кире кабул итмәде. Кичермәде. Кичерергә бик теләсә дә кичер алмадымы? Әллә кичерергә теләмәдеме? Бары тик сиңа бәхет телим дип таптанып тик торды Хәмит. Күрәсең башка сәбәпләре булгандыр. Сөю бит күзләрдән һәм сүзләрдән генә тормый. Ары табан аны күктән төшереп җирдә яшәтәсе бар. Бәлки шунысы куркыткандыр. Илгизәнең күңелендә мәңге эремәс үпкә, рәнҗеш калды. Һәм ул йылы фотосурәтләрен йыртып тапты каргады Хәмитне. Каргышлары бушка китмәде. Хәмит менә гомере буе рәхәт күрмәде. Һәм Илгизә үзе дә. Күрше авылының әллә кайсы йомыкый гына кечкенә генә бер сап-сары егетенә кияүгә чыгып, шуңа түзеп яшәп ятты. Дәшмәс тынмас булса да, астыртын, азгын нәфесле булды ире. Малын тапты табуын. Тик атналар буе өенә кайтмый югалып йөрде. Ләкин Илгизәнең ирдән уңмаган икән дигән сүзне һич кенә дә ишетәсе килмәгәнгә, ничек тә торырга, тотарга тырышты. Түзде. Туган тумача кодрәте белән һәр вакыт яхшы эштә эшләде. Затлы киенде. Үзенә машина да алып утырды. Үзен үзе караган матур хатын булып гомер итте. Бәрәнҗә ябынып кына күңел пычраклыгын каплый алмаган кебек, күңелнең ямсызлыгын да тышкы матурлык, купшылык кына матурлый алмый икән шул. Элгәредән игътибар үзәгендә булып өйрәнгәнгәме, Илгизә тирә ягындагы хатын-кызларны күрергә өйрәнмәде. Аларның берсе дә аңа конкурент була алмый дип уйлады. Һәм шуны исбатлап, тормышы аңа бер-бер артлы дәлилләр китереп торды. Кайчандыр үзен яраткан иратларны инде күптән гаиләле булсалар да, ул бер вакытта да күренмәс бәйләреннән ычкындырмады. Аларны дилбегә дә тотты. Бизнесына клиентлар итте. Һәм менә шул үзе üzülмәс ныкта, шул ук вакытта ят, күзгә башка чалынмый торган дилбегә белән үзе теләгәнчә идарә итте. Шул дилбегәнең муеннарын кыса башлавы белән ирләр тышауларыннан ычкындылар, ярсыдылар, күзләре томаланды. Тик Хәмит кенә килмәде дә, шылтыратмады да. Һәр гаиләнең проблемасыннан хәбәрдар иде Илгизә. Һәр проблеманы кирәк кадәр күпертте, фикерен әйтеп шишелешләренә үз өлешен кертте. Эш урынының мөмкинчелекләре зур булганга, кулдан килгән кадәрен киңәш һәм ярдәм итте. Тик бер вакытта да гаиләдәге хатын-кыз, балалар мәнфәгатен кайгыртмады. Бары ирләрне кызганды, яклады, ярдәмгә саранланмады. Хатыннар әллә Илгизәгә караганда зирәгрәк, әллә сабыррак, әллә иргә нык ышанучан, әллә артык әдәпле булганга, Илгизәнең тышкы матурлыгы эчке дөньясына да күчкәндер дип уйлап ялгышкангамы? Бу мәсьәләдә артык вәсвәсәләнмәделәр. Сабыр гына азагын көттеләр. Һәр нәрсәнең азагы була. Соңгы сызыгы. Соңгы сызык кисәтеп тормый гына тыелган территорияга керергә маташканда, кинәт юлга баскан шлагбаум баганасы кебек аркылыга ятты да куйды. Алай гына да түгел.
Ярый тормышның арт санына тибеп яшәп калдым әле дип уйлысы килгән чакларында, шулай уйлармын әле картайгач дип яшәде бит. Китап кушканча үземне яратып яшәдем дип уйлап сөенгәндә, күңеленең бер почмагында гына юк, кайда булса да ялгышлык җибәргәнмендер ахры. Шуңа Аллаһ каргагандыр мөгаен дигән ялгыш уйлар да горур башына кергәләде. Һәм тиз генә үзенең акылы җиткән кадәр чаралар кылып, ялгышларын төзәтергә омтыла башлады. Әлбәттә, аның кинәт эчкечелеккә бирелүенә беркем дә шатланмады. Хәтта дошманнары да. Тик моңа тиклем бик киң булып тоелган тормыш уфыгы кинәт кенә тарая, караңгылана башлады. Шылтыратучылар да, хәл белүчеләр дә азайды. Хәзер инде сирәк-мирәк кенә Илгизәнең тәмам ярсуын кузгатып, ирләре урынына хатыннары шылтыратып хәлен белешәләр. Менә бүген бөтен әрсезлеген җыеп, үзе шылтыратырга, Хәмитенә шылтыратырга булды әле. Ул күрергә теләгән бердән-бер кеше иде Хәмит. Алар бит бер-берсен кичкенәдән беләләр. Бала чакта Хәмит аны гел елатты, ата казыннан талатты. Илгизә азрак үсеп җиткәч, рәхәтләнеп сугыштылар. Аннары мәктәпкә киттеләр. Агылыйга тагылый кебек мәктәпкә бергә бардылар. Җитәкләшеп бергә кайттылар. Сөйләшер сүзләре бетми. Илгизәнең әнисе тәрәс шакып чакырып алганчыга тиклем аерылыша алмадылар. Үзләре бер туктаусыз шаярдылар, көлделәр. Илгизәнең менә хәзердә Хәмитнең елмайган йөзен күрәсе, аның һәр вакыт җылы кулларына учларын саласы да, озак итеп тын гына утырасы килде. Дөнья аны һич үзгәртмәгән. Ул әле һаман да шул, элекке, үзе өчен җанын фида кылырга әзер Хәмиттер дип күз алдына китерде. Аның әле аңа әллә никадәр сөйлисе сүзләре бар. Күрер, ишеттер ул аны. Үлә имеш дип көткән Рәхиләнең эшкә чыгуына да инде бер атна вакыт үтеп килә. Ничектер бик тиз генә уягына басты да, һич өйдә утырырга теләмәде. Эшне ул әллә кайлардан эзләп тормады. Һөнәре буенча да сайламады. Почта тартмасына салып киткән беренче реклама газетасын алды да, үзе башкарып чыга алырдай бөтен тәкъдимнәр буенча шылтыратып чыкты. Күбесе резюме җибәрүен сорадылар. Бердән-бер аны сорамаган тәкъдим үй хезмәтчесенә иде. Башта Рәхилә аптырап калды. Башкарып чыга алмаслык эш түгел. Әмма ләкин бик үк мактаулы да булмаган кебек тоелды аңа. Әгәр хуҗаларга ошасаң, түләвен дә яхшыны бирергә әзерләр. Эш вакыты да төшкә тиклем генә. Бар яктан да яраган бит инде. Рәхилә шундук ризалыгын бирде дә, хуҗа белән икенче көнне очрашырга килештеләр. Сөйләшенгән вакытта аны кара күзлек кигән хуҗа тиешле кеше зур иркен машинасында өенә алып китте. Әллә ниләр уйлап барып, Рәхилә машинаның кайсы якка таба җилдергәнен абайламый да калды. Тик кинәт кенә каршында үзләренең күптән түгел генә сатылган өйләренең таныш капкасы пәйда булгач, әллә нишләп китте. Менә кемгә саткан икән Хәмит өен? Рәхилә авыру иде. Шуңа сату эшләренә катнашмады. Хәмит үзе генә чапты. Кызык икән бу дөнья. Диңгезгә юылып төшкән йомычка шикелле, тормыш агымы Рәхиләне бу йорттан бәреп алып чыгып киткән иде. Менә дулкыннар кире китереп ярга аткан кебек, ул да тагын шушы капка төбенә әйләнеп килеп басты. Бу йорт белән алыш биреше бетмәгән икән. Бик нык дулкынланса да, Рәхилә хуҗага берни сиздермәде. Ул ачып куйган ишекләрдән түргә узды. Ишек төбенә аяк киемнәрен салып калдырды. Сумкасын яндагы тумбочкага куйды. Дәшми-тынмый гына яшь дымландырган күзләре белән тирә-якны айкады. Бар да таныш түгел дә иде монда. Хәмит җәйгән паркет идәннәр, агач ишекләр, гипс белән ул бизәп ясаган түшәмнәр, тагын әллә ниләр, барысы да шул ук. Ләкин аларның нәрсәседер үзгәргән иде.
Алар Рәхиләгә бүген башкача карыйлар. Әйтерсең, икенче ят яшәеш киңлегеннән аны танып сәламлиләр иде. Хатын ихтыярсыз нидәндер елмаеп куйды. Кызык. Күптән түгел генә моннан качасы килсә, бүген каласы килде. Хәмитнең шушында күчеп хатынын, әллә үзенме, бәхетле итәсе килү теләге диварларга шул тикле сеңгән күрәсең. Менә йорт аны тагын тартып китерде. Тик кичә үзе хуҗа булса, бүген хезмәтче иде. Берәмлекләр алышынды. Ничәмә еллар эндәшмәгән бизмән хәрәкәткә килде. Нишләптер сатканда үкенмәгән. Үзенә дә җитмәгән җылылыкны бу салкын, бәрәкәтсез, нурсыз зур өйдә таратып югалтырга теләмәгән иде Рәхилә. Ул үзе дә бит бүген яшәештән бер уч яктылык эзләүче. Якты дөньядан бер уч яктылык. Бары бер уч. Ә бүген бу өй якты иде. Нурлы иде. Эченә тулган тормыш бәрәкәтле иде. Менә ул бүген шушы матур йортка, аны тагын да матурларга, шул матурлыкны сакларга дип хезмәтче булып килде. Кемгә сөйләсәң, әдәм ышанмас хәлләр була бит дөньяда. Нишләп сез монда үзегез генә яшисез дип сорады ул көннәрдән бер көнне хуҗадан. Икәүләп яшәү яхшырак дип уйлыйсызмы дип сорауга сорау белән җавап бирде сүзгә саран ир. Белмим. Гадәттә, сезнең яшьтәге ирләр гаиләле була. Ир эндәшми генә каршыга куйган төшке ашны чимерде. Рәхиләнең нигәдер бүген аны сөйләндерәсе, авызын ачып сүз сөйләргә комачаулый торган таш битлеген салдырасы килде. Хуҗа бирешмәде. Күрәсең, аңа хезмәтче хатынга серләрен ачу кызык түгел иде. Әнә бит, өстенә 100 ел элек модадан чыккан спорт костюмы кигән булганда, үзен әллә нинди акыллы кешегә чыгарып, кулларын булгый-булгый сөйләшеп торган була. Ир-атны кызыктырырлык бер ни дә юк иде шул аның. Күптән инде бизәнүне оныткан йөз, артык ябыклыктан зурайып калган сыман куллар, авырудан язылып бетмәгән авыр гәүдә, булар барысы да хатынның сөйкемлелегенә каршы аргументлар иде. Шуңа күрә хуҗа ир күрсәтмәләр биргәндә дә сирәк күтәрелеп карады аңа. Ләкин эшеннән канәгать иде. Рәхиләнең аның белән сөйләшәсе килде. Ә ул сөйләшмәде. Үзегезнең философиягызны үзегездә калдырсагыз иде, зинһар дип, коры гына сүзне бетереп куйды. Рәхилә елмаеп тагын эшенә тотынды. Нишләп сез хатын-кызларны еш алыштырасыз? Кичә берсе, бүген икенчесе. Ир гаҗәпләнеп Рәхиләгә карады. Ә сез аны каян беләсез? Беренчедән, алар ит тапочкаларының төрле размерларын кияләр. Икенчедән, сез көн саен урын җир алыштыртасыз. Ә мендәрләрдән һәр көнне башка хатын-кыз исе килә. Ир кеше берни ишетмәгәндәй газетасына капланып тик утырды. Нәрсә дип җавап бирсен инде ул бу сәер хатынга? Беренчедән, ул хаклы. Икенчедән, аның монда бер катнашы да юк. Күп вакыт үзенең хезмәтче икәнен дә онытып җибәрә ахрысы. Аларның монда үзләренең дә кабат киләселәре килмидер күрәсең. Киләселәре килсә, килгән булырлар иде. Хуҗа газетасын кулыннан төшерми генә плитә тирәсендә маташкан Рәхиләгә карап торды. Аның текәлеп торганын тоеп, хатын кыенсынып куйды. Киләсе килгән җиренә хатын-кыз теләсә ничек килә дип, артыгын әйтеп ташлаганын аңлап, сүзен төзәтмәкче булды Рәхилә. Хуҗа әллә нидән елмайды да, кире газетасына капланып, укуын дәвам итте. Шулай беравык сүзсез тордылар. Ир-атлар күп вакыт ялгышалар. Ташладым диләр. Әгәр хатын-кыз теләмәсә, бер вакытта да ташлый алмыйлар. Мондый хәл булса да бик сирәктер. Хатыннар күбрәк үзләре ташлыйлар. Чөнки алар бәхетләрен эзләп киләләр. Бәлки, монысындадыр минем өлешем, бәлки, бусы шул, соңгысыдыр диләр. Аннан ялгышканнарын аңлап, башкача кайтмаска дип китәләр. Чөнки кешедә булмаган бәхетне алып булмый. Сезне алар бәхетле итә алмыйлар.
Ир сүгеп атар дип уйлаган иде Рәхилә. Ул тын гына тыңлап торды да: "Сез кайдан беләсез? Бәлки, мин бик бәхетлемендер", дип куйды. "Сез инде күптән парлы булган булыр идегез. Сез бит үзегезнең ни эзләгәнегезне дә белмисез. Сез бизнесмен. Башыгызда бары тик саннар. Көне-төне ашаганда да, йоклаганда да кереш табыш турында уйлыйсыз. Сезнең бәхетле буласыгыз килми." "Ничек килми?" "Бик килә." "Юк, килми. Хатыныгыз бәхетле булырга теләгән, шуңа киткән." Ир инде газетасын читкә алып куеп, катгый гына нидер әйтергә җыенды. Кашларын җыерып, әйтәсе сүзләрен барлады. Рәхилә кулындагы тәлинкәләрен чүпрәк белән тырышып ышкый-ышкый сүзен дәвам итте. "Хатын кызның гәүдәсе мәхәббәт храмы. Тик анда һәр теләгән кеше керә алмый. Храм никадәр затлырак, ачкычлары шуның кадәр озаграк сайлана. Сабырлыгы җитмәгәннәр шулай тышта торып кала. Кайберләренең сабырлыгы җитә. Тик эшкә үткәч, үзләрен йырткычларча тотып, андагы бәлүр эшлекне ватарга, җимерергә яисә үзгәртергә тотыналар. Храмны үзгәртергә кирәк түгел. Ул гомер буе сезне генә көткән. Шушы очрашуга әзерләнгән бит инде. Аның матурлыгына сокланырга, тулы ләззәтен эчәргә, кадерләп сакларга, якларга, яратырга гына кирәк. Башкача берни кирәк түгел. Бары шул гына. Туфрактан яралган ират артык хискә бирелергә яратмый. Күктән төшкән хатын кызга хис кирәк." Ирнең сабыр канаты сынды бугай. Рәхиләнең сөйләгәннәренә артык әһәмият бирмәгәндәй коры гына: "Үзегез соң, ник хезмәтче булып эшлисез?" диде. Рәхилә кинәт кенә пычак калаклар күтәреп барган җиреннән туктады да, ни әйтим икән дип, хуҗага борылып карап торды. "Кичә мин үләргә тиешле кеше идем. Аллаһ алмады. Бүген мин хезмәтче", диде дә, тагын туктап бераз хәл җыйды. "Бик беләсегез килсә, миңа бүген хезмәтче булып эшләүдә бик ошый. Кем булып эшләсәм дә, минем бәхетем аннан кимеми. Хезмәтче булуым күбрәк сезгә мөһим. Мин үземә Рәхилә дип карыйм. Сез миңа хезмәтче дип карыйсыз. Иртәгә нәрсә буласын белмим. Мин бит әле кичә генә яши башладым." Ират нишләптер тагын кулына гәзитләрен аласы итте дә, аларга капланып укыган рәвеш ясады. Ниләр уйлады шул вакытта? Беркем белми. Көн артыннан көн үтте. Рәхилә эшенә ашыгып килде, шулай ук ашыгып китте. Тәүлекнең озынлыгы җитмәде. Көн сайын дөнья офыклары киңәйгәннән киңәйде. Күпме нәрсәне күрми узып, күпме шатлыктан мәхрүм булганын әле генә аңлады Рәхилә. Иң беренче итеп йөзүгә язылды. Көн сайын әллә никадәр магазиннарга кереп, матур әйберләр карап йөрде. Сумка тутырып косметика алды. Иң кыйбатлы чәч тарашта чәчләрен матурлатты. Тырнаклар ябыштыртты. Көн сайын солярига кереп, шиксез рәхәтлек белән ясалма нурларда кыйынды. Кыскасы, шәһәрдә барган бер мәдәни чараны да калдырмый торган булып китте. Баштарак хатынның шулай канатланып йөрүен нәрсәгә дип юрарга белмәде ир. Хәзер инде ул аның өчен бердән-бер үзе белән һич кызыксынмаган, берни өмет тә итмәгән, берни белән бүлешергә дә теләмәгән хатын кыз иде. Рәхилә әллә ниләр сөйли. Хуҗа ир күп вакыт аның нәрсә турында һәм ни өчен сөйләгәнен дә аңламый. Хәер, Рәхилә өчен аның аңлавы кирәк тә түгел иде кебек. Ул үзе ачкан дөньясына үзе куанды, үзе хозурланды, үзе канатланды, үзен үзе шулай алга этәрде. Әгәр бүген Рәхиләнең сурәтен ясарга уйласаң, аның сурәте 100 төрле төсләрдән торган чуп-чуар шар булыр иде кебек тоелды хуҗа иргә. Әйтерсең, аның күкрәгендәге зур бер генератор зур тизлек белән әйләнеп,
Тирә-яктагы бөтен кызыкны Рәхиләнең шары эченә тартып суырып торадыр сымак иде. Җомга көнне атна азагында Рәхиләгә хезмәт хакын биреп ялга җибәрергә дип эшеннән иртәрәк кайткан иде ир. Зал бүлмәсендә креслода буйыгып утыручы Рәхиләне күргәч, гаҗәпләнеп китте. Хатынның йөзен авыру баскан сыман иде. Мин сездә башкача эшли алмам инде, диде хатын. Нишләп? Минем өчен эшләгез дә эшләгез иде. Ирнең йөрәге кысылды. Авыру булганга кызганудан да түгел иде. Аннан да гайры көенештән, Рәхиләнең китүеннән. Аның матур чуар яктысы иен тутырган иде бит шул арада. Хезмәт хакыгызны арттырсам да китәсезме? Ир башка әйтер сүз тапмады. Чөнки Рәхилә телендә сөйләшә белмәде. Хатын матур итеп елмайды да, беренче тапкыр ирнең күзләренә карады. Җавап бирмәде. Китмәгез, зинһар, диде ир. Хатын тагын елмайды. Сәбәбен әйтә алса иде ул. Миңа башка эш тәкъдим иттеләр дигән булды. Хатынның алдаганын аңлый иде ир. Дигендәш алмады. Ялварасы килсә дә, тагын китмә димәде. Димәк, китәсе килә. Үзе әйтмешли, теләмәсә китмәс иде. Ничектә калыр иде. Ир кулына йомарлаган акчасын Рәхилә алдында торган өстәлгә куйды да, каршыдагы диванга утырып тынып калды. Өй эче караңгы. Әйтерсең бар нәрсә хәсрәттә. Хәтта каршыдагы камин да ялкыннарын таш диварларга бәрә-бәрә йылый. Кайгыдан кызарган ут күзләрен уйната-уйната үрсәләнә иде. Бу өйне минем ирем Хәмид төзеде, диде Рәхилә ишетелер-ишетелмәс тавыш белән. Ир гаҗәпләнеп башын күтәрде. Шушында качып бәхетле буласы килде. Яшь чагында мәхәббәттән сукрайган кеше иде ул. Аның сукырлыгы миңа да күчте. Шундый йогышлы чириш ул, диде Рәхилә. Сез бит күрәсез. Әйе, күрәм. Хәзер мин бик яхшы күрәм, тоям. Мин хәзер сокланудан туймыйм. Агачларның олы йөрәклелегенә, туфракның җылылыгына, болытларның тыйнак моңсулыгына, чәчәкләрнең хикмәтлелегенә, җилнең бер катлылыгына сокланам. Минем бер танышым бар. Ул бик дини кеше. Иң авыр чакта барысы да мине гамәлдән сызып атып исенә дә төшермәгәндә көн сайын шылтыратты. Ирем инде өйгә бөтенләй кайтмый. Беренче мәхәббәтен эчкечелектән коткарырга ташланган вакытта минем хәлем бик авыр иде. Менә бүген, менә иртәгә дип үлем көтеп яттым. Ул миңа һәр кич шылтыратты. Аның шылтыратканын көтеп алганымны минем тавышымнан белеп тора иде. Һәм шуңа үзе чын күңеленнән шатлана. Чит кешегә ихлас күңеленнән нидер бүлеп биреп, аны бәхетлерәк итә алуына куана иде. Әгәр бу тормышта бер генә кеше булса да, минем исән калуымны теләп дугалар кыла икән, минем үләргә хакым юк дип уйладым. Һәм үзем дә шул танышым шикелле ваклыктан югары булып, чит кешегә дә җан җылымны кызганмый дугалар кыла-кыла, ихласлык белән барлык яшәешне яратырга өйрәнәсем килде. Бер үк вакытта яратырга да, яратмаска да өйрәнү бик авыр һәм катлаулы. Без бит яратуыбыз белән уртаклашырга, бүлешергә өйрәнмәгән. Бер кешенең икенче кешегә карата булган мәхәббәте абсолют мәхәббәтнең кечкенә бер өлеше генә. Без аны мәңгелек олы мәхәббәт дәрәҗәсенә күтәреп, хыялланып, тилереп бетәбез. Барлык булган хисләребезне шунда сарыф итеп бетерәбез. Вакланабыз. Ә яшәешкә, табигатькә, Аллаһка карата сөю кайда? Без бит аларны яратабыз дип, матур итеп сөйләргә генә өйрәндек. Ә чынында исә бөтенләй яратмыйбыз. Хуҗа кеше эндәшмәде. Тик Рәхилә
аның сулыш алуыннан сулкылдау ишеткәндәй булды. Сез мине кызганмагыз. Мин сездән авыру булганга түгел. Чынлап та китәргә кирәк булганга китәм. Курыкмагыз, мин әле яшим. Аннары минем сезгә киңәшем шул. Алып кайтыгыз хатыныгызны иегезгә. Һәм бәхетле итегез. Ул кайтмас. Кайтыр. Һәр айрылган хатын беренче иренә кайтырга хыяллана. Кайтыр. Ул башка кеше белән яши. Рәхилә сөйләвеннән туктады да, яшьләре тамып торган күзләрен камин яктысына күчерде. Ирнең дә күзләре каминда иде. Урамдагы караңгылык инде өй эчендә дә хакимлек итте. Бу икәү шушы караңгылыкта бер-берсенә карамый гына сөйләшсәләр дә, бер-берсенең карашларын шушы ялкын телләрендә табып кавышалар сыман иде. Кинәт Рәхиләгә нишләптер үз йөрәге хуҗа ирнең күкрәгендә типкәнен тойган кебек булды. Бу әллә нинди таныш хистән ул сискәнеп китте. Котылгысыз көчле магнит аны хәлсезләндереп, каршында утырган ир кешенең кочагына тартты. Шул үзәк өзгеч якынлыкны тоеп, куллары, тәннәре калтыранды. Китмәгез, Рәхилә, китмәгез. Ир учлары белән битләрен каплады. Күз яшьләрен яшердеме? Әллә таш маскасын гына салдымы? Чөнки Рәхилә борылып караганда, ут яктысында аның каршында бөтенләй башка кеше утыра иде. Менә ир урыныннан торды да, хатын алдына килеп басты. Теге төшендә күргән көзгедән чыккан ир кебек Рәхиләгә кулларын сузды. Хатын урыныннан торып, үй караңгылыгы аша аның йөзен күрергә тырышты. Ләкин артык караңгы иде шул. Рәхилә күзләрен йомды. Һәм кинәт аның сулышына теге таныш одеколон исе кереп тулган кебек булды. Аннары ир кайнар учларына Рәхиләнең салкын кулларын алды да, иелеп колагына ялкынлы сулышын өреп, тагын «Китмә!» дип пышылдады. Китмә! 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 Менә ул шиксез дулкынланудан хәлсезләнеп, ирнең алдына тезләнде. Ир иелеп җылы куллары белән аның йөзен учларына алды да, үпте, үпте, үпте. Аңа тагын теге таныш көй яңгыраган кебек тоелды. Бу һаман шул көй бит. Без һаман биебез икән бит, дип уйлады Рәхилә. Төш кенә иде бит югыйсә. Тулы бер гомер кебек. Бу елны да алар шушында очрашып уздылар. Аз сүзле тыйнак егет һәм хыялый тәкәббер кыз. Ай һәм кояш. Ел сайын шул ук күренеш, шул ук сүзләр, шул ук мәгънәләр һәм бераз гына яшьлек яктылыгын югалта башлаган йөзләр. Диңгез барын һәр чак күреп, эзләрен юып торды. Егет тыйнак иде, кыз тоймады. Кыз югары иде. Ул кыймады. Диңгез барын юды. Ничек кызганыч. Китапның бу бите инде күптән ябылган да, үзе дә чорманың әллә кайсы җирендә онытылган иде инде. Рәхиләгә аны бүген оныгы табып китереп кулларына тоттырды. Кайдан тапкан дигән? Беравык күзлекләрен кигәнче, ул әле аны танымый да торды. Аннары ап-ак җыерчыклы кулларын ябык китап өстенә куеп, озак елмаеп утырды. Китапны ачмады. Белә иде ул анда нәрсә турында сүз барганын. Ул аны бүген күңеленнән генә укыды. Башкача итеп. Гөлчәчәк Хафизова укыды.